Тапшыруыбызның әлеге чыгышына Ерак Самара шәһәреннән дә котлау хаты алдык. Аны безгә тапшыруны һәр даим карап баручы тамашачыбыз Назым абый язган. Бүген 10 апрель көнне яраткан тормыш иптәшем Фәния Нәгим кызына 60 яшь тула. Шул уңайдан йөрәк түрендә булган бар изге теләкләрне дә аңа сезнең тапшыру аркылы җиткерәсем килә, дип башлаган әлеге котлау хаты. Кадерле тормыш иптәшем Самара өлкәсе, Кызыл Яр районы Кызылсу авылында инде мәрхүмә булган газиз әтисе Нәим һәм әнисе Фәүзия гаиләсендә 6нчы бала булып дөньяга аваз сала. 12 балалы ишле гаиләнең иң уртанчысы була минем сөеклем. Күп балалы гаилә булганга алар бер-берсенә терәк булып, акыллы, тырыш, эшчән, тәртипле булып үсәләр. Минем җаным 1979 елда 8нче сыйныфны бетереп Самара шәһәрендә пешекче һөнәрен үзләштерә. Алтын куллы хатыным 5 ел авиация институтында, 10 ел урта мәктәптә үз һөнәре буенча намыслы хезмәт итә. Аннары озак еллар үзен аяк кием сату тармагына багышлый. Шушылай туктаусыз хезмәттә лаеклы ялына җитте. Мин исә үз гомеремне балалар тәрбияләүгә, укытучы һөнәренә багышладым. Озак еллар физкультура укытучысы булып эшләп киләм. Язмыш ул бик катлаулы нәрсә. Әйтергә кирәк, безнеке дә киноларда төшереп, китапларда яза торганы сыман булды. Тормыш иптәшем белән без яшьли күрешеп кавышкан парлар түгел. Киресенчә, безне бик кайгылы хәлләр күңелебезне җылытыр өчен кавыштыргандыр. 1996 елны фаҗигале рәвештә минем беренче хатыным Әлфия үлеп китте. Беренче сыйныфта укыган улым Айрат белән икәү калдык. 1997 елны Аллаһ Тәгалә безне Фәниям белән таныштырды. Кадерлем, ятим баланы үз баласы сыман кабул итеп, аңа ана назы бирде. Миңа тугры изгелекле хатын булды. Фәниянең улы Ринатны да мин үз иттем. Аңа әти булырга тырыштым. Фәниямнең төпле акылы гаиләбезне берләштерде һәм үзара хөрмәт белән ярату тантана итүгә мөмкинлек тудырды. Бүген мин кадерле кешемә бик зур рәхмәтне, гаиләдәге җылылык, алтын куллары, гел дә вакытында пешкән тәмле ашлары өчен әйтәсем килә. Ул сыкланырлык килен, күп санлы апа-сеңелләре, абый-энеләре, бар кардәшләре өчен дә үрнәккә куярлык шәхес. Шөкер, без тырышлык куеп ике улыбызны да белемле иттек, икесен дә олы тормыш юлына чыгардык. Бүгенге көндә татлы алмаларыбыз, оныкларыбыз Рамил белән Диляраның казанышларына сөенеп яшәп киләбез. Икебез дә Хак Тәгалә ярдәме белән кушкан туры юлдан гына атлап, намаз ияләре булып, уразаларны калдырмыйча, садакаларыбызны биреп яшибез. Кадерле кешебез, рөхсәт ит сине ихластан котлап, олы саулык, озын гомер һәм ак карлардай саф бәхетләр теләргә. Елларыгыз, киләчәк гомеребез җырдай матур үссен. Киләчәктә дә бер-беребезгә кирәк һәм терәк булып яшик. Мин сине хөрмәтлим, яратам алтыным. Яшьлек бездән бик еракта хәзер. Ничә дистә еллар айыра. Шау чәчәктә яткан яшьлегемнең берәм-берәм тажы коела. Олыгаям бугай. Әни кебек бер үк сүзне кат-кат кабатлыйм. Элегрәк йөгереп йөри идем. Хәзер салмаграк мин атлыйм. Олыгаю матурлыкны ала, исәнлекне ала сиздереп. Алай гынамысың, өстәп бирә чәчкә ап-пак кырау тидереп. Әкрен генә олыгайганыңны балаларга карап аңлыйсың. Акыл белән аңлыйсың да кебек, үз-үзеңне барыбер алдыйсың. Көзгеләргә һич карыйсы килми, бер чит кеше тора шикелле. Әйе, олыгаям бугай, тик нигәдер ышануы ай-хай икеле. Йөрәк кенә һаман 18дә, бер үзгәрми, гел шул яшь әле. Ничә яшең тулса да син, йөрәк, туктый күрмә, мәңге яшә әле. Әле яңа гына танышкан чакларыбызда Фәниянең туган көненә Салават Фәтхетдинов башкаруындагы «Туган көнең белән» дигән җырны тыңлаткан идем. Шул көннән алып ул җыр гаиләбезгә бик кадерле булып калды. Бүген дә шул татлы мизгелләрне искә төшереп, хатирәләрне яңартасы килә. Шуңа кадерлемә әлеге җырны башкарсагыз иде дип төгәлләнә бу язма. Без бер генә дә каршы килмибез. Киресенчә, бар теләкләргә кушылып, сезгә озын, парлы гомер телибез һәм әлеге җырны бергәләп тыңларга чакырып калабыз.
Tileklerini güllerge urup diren Gülge kumep bugün seni kadrinin diyen Tuğan könün veren kutlim jırlar yazan bulekke Sen güzelim güzel köyüm matur bugün bilgerekte Bakıtlı bul kaygı kurma Sağışlarga uğralma Tuğan könün yaktı bolsun Karanlıda yoğalma Bakıtlı bul kaygı kurma Sağışlarga uğralma Tuğan könün yaktı bolsun Karanlıda yoğalma Qarama ağır sularga yaşligini kızganıp Uttırma tuğan günümde yaşlarına şılanıp İstin jilleri nazlap seni Baş istinler kayınlar Sayrar kuşları kayın sayın Sinde yıla sayraklar Bakıtlı bul kaygı kurma Sağışlarga uğralma Tuğan könün yaktı bolsun Karanlıda yoğalma Bakıtlı bul kaygı kurma Sağışlarga uğralma Tuğan könün yaktı bolsun Karanlıda yoğalma Gözler kebek sarılanma, kışlar kebek ağarma Ceyler kebek yağımla bol, ümit bağla nazlarla İlir bəxti bik küttürüp, şartlığını da köp bulur Gazit enken bule gitken, in zor bulek şu bulur Bəxtli bul kaygı kurma Sağışlarga uğralma Tuğan könün yaktı bolsun Karanlıda yoğalma Bakıtlı bul kaygı kurma Sağışlarga uğralma Tuğan könün yaktı bolsun